İsenmisiz? Ağustos ayında bulaşak Yaşlar Forumuna əzirlik bara bu turda tapşular köp. Dünya Studiyasında bugün işlikli kengəşmə ötkərəbiz. Bu forumda nerse bulursun? Niye jıyılasız? 8 kişi indi 6 tapqır jıyıldığız. Ben de araştırdım anda. Hem nerse özgərdi, hem nindi maksatda jıyılasız. Nerse özgərəşək. Buna şu turda konkretrak məlumat versək idi. Bu əngəməmiz bizning bigərək də forumda qatnaşacaq, Tatar Yaşlar Harekatında qatnaşarga tilegen, yoki Tatar Milli Harekatını bilgen kişiler için dip sanıyıq. Gerekmeyen kişi aramızga da buldura alasız. Kimni millet kızılsındıra, kim milletinin kileşegi turunda öyle akileşeg ol yaşlar, şular qarasın, uylasın, bahaslarsin, belki bizler de etmeyiz. Benim kulda, men maksus bastırıp aldım. Soңғы 2 forumda kabul etilgen rezolütsiyaların tekstin hem oslarına sızdım. Eydəgiz, mine şularının taleplerinin, şu rezolütsiyaların ötəlişi nişik bulganda hem busunda indi rezolütsiyalar, kararlar yazabız. Bir çinovniklar şakmülsiz eybir indi bu kararların ötəlişi, lakin bu en mühimi şu bitindi. Mine kirip kitabız, 6. forumda prezidentlik statusun yaklarga degen birinci punkt var. Mene menimçe bahassız da aytırga mümkün indi. Bu qala. Biz onu yakladık. Kabul ettik. Müracaatlar yazdık, makaleler yazdık, çıkışlar yasadık. Şundan da Moskvaga yoki Dumbaga jiberdingiz mi prezidentga xatlar? Ayı. Qay vaqtda o'zaragına söylәшеп taralabız, jibariga kerak deb. Müracaat kabul ettik. Hem aytırga kerak bütün delegatlar bilen birlikte. Ул 2 yıl elek bolgan forumның tüp müracaatı idi. Tatar yaşlarına bu prezidentlik ne gerek? Ул татар яшьләренә генә түгел, Татарстанга һәм bütün татар милләтенә кирәк булган институт. Prezidentsiz Һәм мин уйлыйм, без үзебезнең фикерне ни өчен кирәк ул һәм ни өчен без аны якларга кирәк, яклый алдык, аңлата алдык кешеләргә һәм җиткә. Anlaşıldı. Менә хәзер икенче пункт узган форумның резолюциясе. Мин беренче пункт истәмә кертәм. Без әле форум алдыннан күп аның турында сүз күтәрә башладык. Форум вакытында күп итеп сүз купты шул президентлык статус, президентлык институты буенча. Әле форум яшьләренең кайсы бирләре ясадылар инде Change.org сайтында петицияда кабул петициясына коелды яшьләр тарафыннан күп имза җыелды. Шул эшләрнең берсе дә әйтеп була һәм аны республика СМИларында аны күп итеп шул петиция турында сөйләделәр. Татарстанны яки президентны юкка чыгарырга омтылышлар булса, демәк татар яшьләре йоклап ятмаячак һәм эндәшмәгән тормаячак ансына. Инде хәзер практик эшләргә килгәндә менә язып куйгансыз. Туристик оешма белән безнең агентлык хәзер комитет инде шунда элемтә булдырга һәм яшьләр туристик программалар кысаларында порталлар, онлайн сервислар ярдәмендә татар халкының мәдәни тарихи мирас ядкарларын һәм Татарстан брендын танытуда катнашырга. Туризм буенча чынында проектлар эшләдегез, программалар юкмы? Эшләдек. Индиләр алар. Иң беренчесе һәм иң уңышлысы ул безнең Печән базары проекты. Ул фестиваль дәрәҗәсенә үсеп җитте бу 2 ел эчендә. Без аны штаб уздырдык. İkincisini uzdırganda biz onu alışıp jibərgən. Milli kiyinip, inqilabqa qədər bulğan kiyinip, Qazanны, Toqay zamanındağı Qazanны күрсәтү. Turistlar qarıyma buna, görəmə? Былтыр 7000 кеше узды Печән базары буенча. Аны берәр видеога falan төшереп халыкка күрсәтәсезме? Видеога да, фотога да төшерәбез. Ләкин мин әйтмәкче идем, быел Алла берсә бу форматны күрсәтәчәкбез барлык килгән форум делегатларына. Ул соңгы көнне узачак. Һәм әйтмәс, менә аңа өстәп тагын әйтәсем килә, без акыл фабрикасында туризм теманы күтәрдек, шулай бит. Беренче тема безнең булды. Акыл фабрикасы дигән нәрсә ул? Укыту проектлар мәктәбе. Белем бирү проекты безнең. Ул Казанда бер җирдә сезнең форумның идарәсе каршында була иде, шулаймы? Ну, сорауны аңламадым, ничек идарә каршында. Акыл фабрикасы, мәсәлән, Үзбәкстанда, Удмуртиядә буламы? Без бит Астраханда булды берсе. Бөтен дөнья форумы, сезнең әлбәттә форум. Берсе Астраханда булды, ләкин Казанда уздыганнар, без иштәлеге өстендә эшлибез ныклап.
анда төрле төбәкләрдән, төрле илләрдән шулай киләләр белем алырга. Һәм әйтмәкче туризм буенча менә аны белән генә шикләнми, безнең менә минем телефоным кая? Менә телефонда күрсәтәм, теге визуально. Менә шундый стилистика төзелде, мәсәлән, Визит Татарстан, име? Аны әйткән бит комитет белән яхшы эшләргә дип язылган булган 2 ел элек. Димәк, без комитет белән берлектә экспертлар рәвешендә катнаштык һәм менә хәзер бөтен туристларны җәлеп итүче Татарстанның фирменный стиле, име? Бизәкләре анда татар бизәкләре аша бирелгән. Ансында да безнең казаныш бар. Без анда Мәскәүнең Мар дизайн студиясын шулай җәлеп иттек, тәкъдим иттек, киңәш иттек. Һәм үзебез дә актив катнаштык. Менә шундый эшләр эшләдек. Россия халыкара күләмдә грантлар, республикадан да грантлар алырга дигән шундый план кертелгән. Ничә грант алдыгыз? Грант алдык. Сез яки монда булган сезгә кергән оешмалар? Печән базары әйтеп үтелгән шулай грант нигезендә оештырылды беренче тапкыр былтыр. Быел акыл фабрикасына җиһазлар менә безнең кабинетта торган һәм без аны кулланабыз, флипчартлар, ниләр алыр өчен һәм беренче адым ясар өчен акыл фабрикасына яшьләр һәм яшьләр министрлыгыннан алынды. Мин татарча сөйләшәм, гадәттәгечә ул дәүләт программасына керә. Телләр программасына инде. Һәм башка бик күп кенә чаралар уза спонсорлар һәм конгресс ярдәмендә. Монда сез җирле яшьләр оешмаларының төрле бәйгеләрдә катнаштыру турында язгансыз. Җирле оешмаларда грант алганы бармы? Бирәләрме аларга? Бирәләр. Елда Мәдәният министрлыгы төрле төбәкләрдәге татар оешмалары өчен грантлар бирә. Анда юридик яктан кем аны ала, анда яшьләр оешмасымы, алуларныкымы билгесез, ләкин яшьләр проектлары шулай, мәсәлән, Новосибирскта узучы татар яшьләренең лагере, мәсәлән, быел алар бирделәр, ялгышмасам, Себер татар яшьләре фестивален һәм башкалар. Монда сүз дәүләт грантлары турында гына бармый, эшмәкәрләр белән берлектә эшләп, алардан ниндидер грантларны алу мөмкин. Эшмәкәр дигәннән биредә язылган бөтен дөнья татар эшмәкәрләренең теләктәшлек ассоциациясе белән берлектә милләт өчен караган инвестиция проектларын төзергә һәм тормышка ашырырга. Фәрит Уразаев җитәкләгән бер ассоциацияне беләбез. Уртак эшләрегез булдымы? Нинди проектлар эшләдегез? Бу инде эшкуарлык буенча килеп чыга. Сез интеллектуал, мәгълүмат технологиясы буенча булдырасыз. Печән базарына да йөрисез, эшкуарлык ничек? Яшьләр баймы сездә, хәерчеме? Эшкуарлык буенча безнең ул эш планда. Без төрле әле генә башланып киткән менә яисә шундый ничек әйтим инде урта хәлле яшь бизнесменнар белән һәм бизнеслар белән эшлибез. Мәсәлән, якыннан эшлибез Түбәтәй дигән безнең бар инде челтәр шулай бит, аны беләсез. Хәләл гид дигән приложениелар бар. Тагын безнең бар инициатива дигән яшьләр бизнес клубы. Бизнес клубы ул аталаймы? Яшьләр бизнес клубы. Алар белән берлектә без Әстерханга барган идек, анда бизнес клуб форматы турында алар презентация иткәннәр иде. Һәм башкалар. Менә шушындый эшләр бар. Әйтер идем, шундый горизонталь элемтәләр. Ләкин мин уйлыйм әле татар бизнесменнар ассоциациясе белән берлектә эшләнгән эшләр әле алда. Димәк, бу киләсе форумга да кала эшлисәләр күп алалар. Әлбәттә. Бизнес мәсьәләсендә бездәге сез еш кына әйтәсез шундый үзегезнең шундый проектларны татарча сөйләшәм, автохәрәкәт, татар дозор, Печән базары, уку паркы, менә шуларны дәвам итәргә генә түгел, географиясы турында әйткәнсез. Ничек сезнең география мәсьәләсе? Мин инде Ирек мәйданы, Кабан күле буе, Камал театры тирәсендәге хәлләрне беләм. Татар дөньясы ул зур бит. Менә шул географик киңәйтүдә нәрсәгә ирештегез? Шул ук әйберләр фәлән районда, фәлән өлкәдә үтәме? Мин татарча сөйләшәм, Татарстанның һәрбер районында уза мәктәпләрдә. Аны без Мәгариф министрлыгы белән берлектә эшлибез. Аерым татар яшьләренең инициативасы буларак, менә Россиянең кайсы гына зур шәһәре булсын, барсында диярлек уза. Төмән, Екатеринбург, Мәскәүдә, Казакстанда белән менә уза татар дозор уенын, мәсәлән, Семипалатинскта, Ивановода. Алар күп менә
Мин татарча сөйләшәмгә килгәндә, алар бик зур географиясы бик зур. Ә инде менә печән базарын алсак, анда без киресенчә чит регионнарда булган дизайнерларны үзебезгә чакырабыз. Әле ул теге үсеп чыгып, каядыр башка шәһәрдә узыр кебек, әле пока без аны күз алдына китермибез. Ләкин Мәскәүдән, Пермьнән, Түбән Новгород, быел аларга өстәлә Төмән, тагын Чиләбе, ялгышмасам Уфа шәһәрләреннән дизайнерлар, һәм алар 60-ка якын хәзер. Димәк, шулай ук үздә. Хөрмәтле караучылар, видеоны караучылар, менә сез ишеттегез яшьләр форумы үткәргән чараларны, сезнең авылда, сезнең шәһәрдә, сезнең өлкәдә үтәме алар? Һәм андый яшьләр төркеме бармы? Яшьләр форумының яки башка мәдәни яшьләр оешмасының бер әйдәмәннәре бармы, юкмы дигән мөрәҗәгать белән чыгабыз һәм дөнья студиясында язып та җибәрегез бу турыда. Сездән сорыйк әле. Менә шул оешмалар ничәү сездә? Яшьләр форумында беренче сорау: ничә кеше катнаша? Устав буенча бит анда шәхси әгъзалык та бар. Һәм ничә оешма катнаша? Безнең татар яшьләре форумында эшли хезмәт хакына 3 кеше. Димәк, инде ул теге көндәлек... Ансы оператор, мин аппарат. Оешма. Ну, мин аңлатам менә структурасын. Иҗтимагый хәрәкәт аппаратта 3 кеше. Менә Айрат юкка гына монда утырмый, чөнки безнең бар инде әйтергә кирәк, шундый форумны башмый. Анда Радиф Кашап, Гөлназ Бәдретдин, Нигина Ахмадуллина, Айрат Фәйзрахманов, менә Тима Бикмөхәммәтова, Рашат Якупов, һәм башкалар. Менә без якынча бер 10-15 кеше дип әйтергә була, шулай бит, Айрат? Менә бергә киләбез, мид авыллары дип әйтим инде уны. Баш, аяк, гәүдә. Менә сез кылсагыз, Казанда ничә егет кыз чыга? Сезнең чарагызга. Төрле чараларга төрлечә. Димәк, бер атна эчендә мәсәлән чыга торганнар. Әгъзалар дигән сүз сезнең эштә Мустафа. Хәзер әйтим әле, менә совет бар. Советта безнең 50 кеше. Оешмаларга килсәк, татар яшьләре оешмалары 104 дөнья буйлап. Алар барсының да вәкилләре. Татарда мин 15 кенә күрдем. Юк, ул бездә бар, исемлек һәм база. Интернетка куймадыгыз. Юк, интернетка без ачык мәгълүматлардан алырга мөмкин булган информацияны куябыз. Алар теркәлгән оешмалармы? Кайберләре бәлки теләмидер. Кайсыдыр теркәлгән, кайсыдыр клуб форматында эшли, кайсыдыр улы оешманың канат астында эшли. Алар бик төрле. Хәтта спорт оешмалары бар. Исемлеге сезнең өстәлегездә, сезнең компьютер эчендә. Беренче минем баш миендә. Гомумән, бөтен дөньяда сезнең менә бу форум эшендә катнашырга теләгән катнашучы, сезнең гариза биреп кергән әгъзалар яки анда кешеләр, физик затлар ничә кеше? Безнең совет ул шундый, ничек әйтим инде, форумның әгъзаларын саный торган орган инде. Саный торган түгел, менә аның буенча санап була аның әгъзаларын. Алар ялгышмасам 52 кеше. 52. Ягъни шәхси әгъзалык буенча әле артык мавыгу булмаган икән. Юк, алар барыбер шәхси, нәрсә дигән сүз ул шәхси катнашу. Ну, менә мәсәлән, Айрат шәхси катнашу, шәхси катнашу. Радиф Кашапов манда, Ленария манда, Гүзәлия алар бөтенесе дә шәхси катнашу буенча әгъзалар. Димәк, алар артында кемдер оешма вәкиле татар, мәсәлән, анда Владимир татар яшьләре оешмасы Бәхет, име? Шуның вәкиле безнең советка керә. Ләкин безнең Казан командасы тулысынча диярлек ул шәхси әгъзалык. Татар авыллары дигән оешма бар. Кыш көне үтә шуның форумнарында 600-700 кеше катнашлыгында. Онда яшьләр бармы һәм шушы эшчәнлекне киңрәк таратырга дигән резолюция бар. Авылларда яшьләрнең яшәешнең серләренә төшенү, туган телебезне тәэмин тамамлау йөзеннән сабан туйлары, авыл кызлары конкурслар үткәрүче авыл яшьләрен оештыру буенча максат куелган булган. Үтәләме ул? Авыл буенча Айрат яхшырак әйтер. Теге эшкуарлар кебегрәкме? Юк, эшкуарлар кебегрәк тә була инде. Әлбәттә безнең эшләребез алда. Бөтен минем карашым буенча бөтен пунктларны әле үтәп
булмады. Кем җавап бирә менә бу ике эш өчен? Эшкуарлар һәм авыл эшкуарлары дигәнне. Безнең команда. Ягъни студентлар уку мәсьәләсендә, мәдәният мәсьәләсендә булдырабыз инде бу. Мин инде капшарга тырышам, форумда менә шушы Юк, мин әйтә алам, татар авыллары буенча нәрсә эшләдек. Менә Ремзилә беләсезме, ничек ул безнең оешты? Акыл фабрикасының бер темасын без зур итеп Казан арты татар авыллары яшьләренең форумын уздырмакчы идек. Һәм без аның айрат концепциясын яздык, ничек итеп эшләячәкбез, нинди лекторлар, кайсы юнәлешләр буенча эшлибез. Ләкин менә форум алды булганга күрә, без аны форумнан соң эшләргә булдык. Чөнки кызу вакыт ашык-пышык эшлисе килми, авыл яшьләре белән чынлап та активрак эшләргә кирәк. Чөнки шәһәр мәдәниятенә караган безнең проектлар шактый. Шәһәр яшьләре менә күчеп килгән ул монда туган, алар белән эшләү шактый активлашты. Менә татар яшьләренә җитми, ләкин татар авыл яшьләренә караган проектлар юк дип әйтә алмыйм. Мәсәлән, Илназ, шулай ук Актаныш районыннан безнең совет вәкиле, мәсәлән, ул югалган татар авыллары проекты бар, аның шулай бит ул аның белән шөгыльләнә. Безнең мәсәлән иң актив совет әгъзалары Балтач, мәсәлән, районының башкарма комитеты уже урынбасары, җитәкчесе урынбасары Илхам Зөлфәт Шүпрәледән һәм башка менә актив яшьләр, менә хәзер Артур Актаныштан, анда гимназия директоры, шулай ук без аларга йөрдек, балалар белән таныштык, проект эше буенча эшләдек бергәләп. Менә шундый айрым алганда алар бар. Ләкин менә ул бер системага салынмаган, ул система салыныр өчен бер зур җыен кирәк. Без шундый логика белән уйлаган идек. Хәзергә сезгә рәхмәт карагызга, сезгә килгәнгә. Дөнья студиясе бу тапшырны тәмамлый.